Ни үшін қотын қызлар бәдірефіне шират иратларынықына қорағанда ұзынырақ? Akademikler bilmegen sorunu birazın. Bilem. Әйде әзірек оқып ойлап қарай. Мен білем. Tata min şamin bilem diye maktanı mı durayım? Kadın kızının parmağına karasan o elle kaylara kırar. Bütün kiselerini tikşirip çıkıyor. До свидания. До свидания. Мен YouTube'da karagan, YouTube'da karagan. Layda varmış dolu bitirligine temalar tügül. Bu temаны alğansın. Türlü temalar sızdır bitende. Топшыру озағына жеткенде оңашыла башлады. Нәрсе біздің мұнда. Мына әйбет. Топшыру әйбет. Лайк. Оңладық біздің қойылып тұрғанымызды. Нихаят уяндық сұраулар тамамланғаш. Сәлем, біздің буын батылының нихаят шираттағы шығарылышы бошлана, һәм қарағыз мұндан енді ескерткіш қонақлар жиылған. Ғабдулла Кариев есіміндегі Татар дәулет еш тамашашы театр артисткасы Рузана Хабибуллина. Нешік хәлләр, Рузана? Evet, рахмет, исәнсіз. Һәм Олмаз абый, һәм син. Мұнда енді бір нинди регалияларын салуда керек. Былай деп көрсетті. Мен былай тәп. Олмаз абый һәм син дегеш бүтін кіші барысында аңлайышақ. Олмаз абый хәлләргіз яқшы? Нешек болса, сіздің білем, бір нешекте бола алмай башқа. Әзір ме сұрауларға? Тұрышырам енді. Қазір тезігіне аңлатып кетем қағидаларыны. Барлығы 10 сұрау болашақ. Алар қотлаулы, әмі ол нормально оның қотлауы болады. Бізден да академикларда келдейінде, алар да жауапны тезігіне білмейлер. Һәм сіз мұнда әкірінеп, ойлап, сұлу ойлап, бір-біріз білен свежа, әкірінеп, дұрыс жауапқа шығарға. Академиклар білмеген сұрауны бересің, мәллесін. Біз білсек вообще. Біле алсағыз, білсек болайынды. Дұрыс жауапқа шықсағыз, бейбет. Дұрыс жауапқа шықмайшық, қызық жауапқа шықсағыз, шулай оғайбет. Қызық та дұрыс та болмаса, әмі логик яқтан аңлатып бере алсағыз, шулай оғайбет, мен бал берешекмін. Все окей. Аңлашылды. Қызық екен? Башлайбыз бірінші сұрау. Кавказская пленница фильмі турында білесіз бекенде? Қорағаныңыз бар. Һәм онда Балбес деген персонаж бар. Бір сәхнәдә юрган астында Лилипут ята. Әлеге фильмда. Лилипут нишлей онда юрган астында? Тыңда Лилипут жоқ. Мен білем. Әйде әзірек оқып ойлап қарай. Мен білем. Мен Балбес деп әйтергә тиеш түгел иде. Мен қарайым. Балбес ул подсказкада болған. Мен енді әйттім. Анда бір момент бар. Балбес ята, юрган ябынып, һәм Лилипутта ята. Ул күренмей, һәм ул берәй-бер эшлей анда. Рузана Хабибуллина дөрес җавап Мен бит сезнең кебек әлләнеләр карап язмыйм. Мен бит һава, күк, ничек, тегесен монысы. Котлаулырак әйберләр. Siz neyse karab yatasınız anda. Emin olalım görmedin de. İyi. Ne Ruzan'ın içine düştü. Bildim kim ikenini bildim. Mine bulayrak. Anlaşıldı mı? İşinize düşürdün mü o filmini? Yok. Düşmedi, yok. Bu bitindi Kazemi zamanındaki film. Hazır men qarayım da andayım degene aha bu şul film iken dep gene gidem de baram. Benim için şurbet başka. Oyak tabanın qoşuy. Oyak tabanın qoşuy. Анда бар бит бір момент. Балбес қолын юрган астына кірті де, оягын qoşuy. Һәм ул озын қоллы кебек күренә. Шундыктан да Лилипут ята икән. Менә. Мен дөрес җавап бирдем. Академиклар белми торган. Ну шулай булган кешендә. Тата мин шамин беләм дип мактанып утырыйм. Кызлар янында. Бу сорау ул кадәр котлаулы булмады. Шуңа күрә бер бал гына бирәбез бу сорауга җавап өчен. Тегенең Лилипут турында булды да, шуңа күрә дөрес җавапка чыгу әйбәт булды. Мин аннан соң Балбес дип тә әйттем. Ярар, мин аны әйтергә тиеш түгелем. Дәвам итәбез. Син мин әйттең дип торам бит, шуңа күрә каушадым. Балбес дип. Икенче сорау. Булайты. Ни өчен Донлыклы 10 пианист исемлегендә ни бары 2 хатын кыз гына бар? Хатын кыз монда төрле теориялар була ала инде. Хатын кыз әз ишә бит инде ул. Пианист дип атала. Шуңа күрә. Әз ишә һәм Ну шуңа күрә ни
Ойнарға қиынырақ. Ишкеш ойынға Жеңілдірек болады. қызық болбойт енді ойнай алмайт енді пианист. Так, тағын ойлап қарайық әлі. Сөз тамырынан шыққан уақытта шулай ойлаймын мен. Аңладым нәрсе айтып дегенсің. Жоқ, әйдеңіз бошқа жөнеліш керек кетеміз. Давай. Қайсы жөнеліш болса да шуңа шығарға тура келейін де. Аны түрліше аңлатып болайынды. Һәм сізнің мен мында жазып қойған жауапқа тура келмесеңіз де қорқыныш түгел. Нешік деп ойлайсыз? Не үшін? Не үшін яратылар? Көбірек? Көбірек алтын қызларға қарағанда. Мұны бір яқтан айтып болыр еді, бәлки яратылар шынлап та яқшырақ ойналардыр қатын қызларға қарағанда. Олай деп жауап түгел бейтін. Әбәлки олардың бармақлары недір? Сен дұрыс жаққа кеттен, ол қатын қыздың бармағына қарасаң, ол әлі қайдаға кіре ол. Бүтін кісәлеріне текшіріп жығып. Алайтып пианист болып болмай енді. Шөллер деп атала олардан соң. Түгінде мұнда кіре тұрған болса. Сіздің теорияға шансақ, керісінше пианист қатын қызлар көбірек болырға тиіс. Мені ойландырды ол. Неше болай шынын да. Мен Рузан дұрыс жаққа кіріп кете башлады, ол қатын қызлар иратларының бармақларына бәйлі. Міне мәселен менің құрандер қиық. Сіздің қиық түк. Міне құрандер зор сіздің olmaz абай. Belki şu. Мен пианист түгел. Uzun sizin kaçın ne kadar uzun diyeyim. Мен абит бұл бармақларының ұзынлығына бәйлі түгел. Әмі шуай ол қолға бәйлі. Күшлі энергиясы бар. Энергиясы бар. Күшлі. Шул тиредерек. Нығырақ бәрге керек. Пианино суғып ішлері керек. Сұқмеша ол. Аның шөк ешетігінде струнаға бәрілмейді қылларға. Ярар, ансыз да қотын қызларда бар деп ойлайық. Әміне қотын қыз бірнешікте үйрене алмай тұрған өзіне физиологиясы шындай, оны бірнеше ете алмай. Қолында. Қотын қыз бен тұрған кіші кіші рухқа аның нығы бара. Ол нендейдір міне романтик рухқа, ол гіл романтикаға ғана көше. Қотын ауыр сөз айтмасқа керек бұл ол пианинодан ұша аларынасың. Бұны ойнарға ұша мына былай ойнарға тұтына ұшыны шыннан ала. Бұл қызық жауап үшін мен бір бал берем, әмі бұл дұрыс жауапты ол әмі бұл теорияның ешірге құқы бар. Ешірге керек, ер кішіге нешік болса да. Кім білендір ойнарға тиішбейтінді ол. Нәрсе білендір. Қазір әлегіз мен подсказка берем. Бір жауапқа шығарға. Бұл жауапқа, давай. Міне қарағыз, мен бармақларыны жайым қазір. Шунан ұзап қарағыз әлі. Сізді жайып қарағыз әлі. Міне бір таны қыз зорырақ. Сен қая болса мен зор енді ме? Міне, мәселен, ойымды. Октавалар, сразу Октава, әйе дұрыс жаққа кете башладыңыз. Диапазонны көбірек алам. Әйе, міне, дұрыс жауап. Мен бет ғұмымен тұрмышта дұрыс жауап бергерем мен қиғайтып тұру кетір шеліне. Жолға шыққыларға кіріп кетірген. Мен екінші түрлі ойлаймын. Сразу мен ойлайым керісін түгілеймі, қызық болырға тиіш нәрседер бұл. Менің үшін яшау рәуішін менің шушыннан қызық табу. Кішінің көңілін тәрбиелеу, кішінің көңіліне нендейдір ұйытқы салу, мотор, нешектір ол шылай күлірге әтешіме тұрмышының рәхәтін көріп яшасын деген изге ой біләңгін яшайым мен. Мене сіз қиғатып, тұры тидіріп, сөйлешіп, дұрыс жауапқа шықтыңыз. Әфәрин. Икіге бір, сізге бір бал бердім қызық жауап үшін, һәм бір бал бердім дұрыс жауап үшін. Ғанда сенің көп тұрағы балалар. Көп. Оңладып кетем енді. Міне бұлай созғанда иратның 20 сантиметр, 22 сантиметрға қадар созыла ала. Қотын қызның қуын жейдігіне. Һәм октавыны алар үшін 20 тиресі керек. Қотын қызларға ауыррақ оларға. Менің теорияны қабыл етмейсің. Ол тілесе қоя, кіре, шупы Міне мұндан шығып, өзінің физиологиясына қоршы бар алмай бетінде, міне мұндан кете алмай бетінде бір октав ішінде ойнағанда. Нәрсе олар былай тұрады, стикерсен мұндай. Қысқасы оңладығыз. Оңладық. Табиғат қоршы шыға болып шығайын. Міне мұндай теория бар, әйме? Әйе. Давам етеміз. Үшінші сұрау. Қыш бабай, біздің қыш бабай, балалар янына қыш күні от жеккен шонаға отырып келе бетінде ме? Санта-Клаус Америка Қошма Штатларында блоннар білен келе. Австралияда Санта-Клаус нешік келе? Антарктикада тортып кетірі. Санта-Клаус келмей деп ойлағында. Онда бөлеклеріні кім тората яңа елда? Австралияда.
Мында Кыш бабай атлар белән, мында Санта Клаус буланнар белән. Австралиядә? Күнгерәләр инде. Әйе. Күнгерәләр. Әйе, күнгерә дөрес җавап. Ну, анда бит инде. Мында салыпмы? Әйе. Күнгерә. Бик җиңел һәм тиз булды. Аның сумкасы да бар, капчыгы да Әйе, бар. бик уңайлы бит инде шуны. Алла бирә. Бер балл булды. Дәвам итәбез. Бу сорау артык катлаулы түгел иде. Что сен бу? Бик катлаулы. Әйе. Ничек уйлап чыгасың дип уйлап. Кызык булган өчен таптым мен монысын. Шулай. Так, 4-нче сорау. Ни өчен хатын-кызлар бәдрәфенә чират иратларыныкына караганда озынрак? Күбрәк сия? Бәлки аларның берәр теге орган нәрсә? Монсы физиологиягә бәйле түгел инде, әйтегез. Физиологиягә бәйле дип уйламыйк. Башка юнәлеш кирәк китик. Ты моны инде мен топ-туры җавап бирсәм, шыркылдап көләсез. Мин аны әйтмим инде. 18 плюс икән, истә тотып. Моны сүгендергә дә җырамыйм. Юк. Ну бип дип теге бар бит инде. Олмаз әйтәм. Битенә ялгыш кына чыгып китсә ярый. Юк, тукта, әйдә уйлый әле бик, не бит. Ну монда Кызык сорау менә, кызык сорау. Әйе, бер кызык. Ничек узак, да? Ни өчен узаграк? Узаграк. Да социаль аспект. Ул бит бер кергәч, аның эшенә кермәй. Әйе. Аның эшенә кермәй. Ул әле бизәнә, карый әле үзен. Бу бит инде булырга тиеш, әлбәттә. Пудрить носик Без бит иртә белән дә фотка, селфилар ясыйбыз туалетта, бәдрәфтә. Всё. Монда берничә сәбәп инде. Бу берсе иде, тагын нәрсәләргә бәйле мөмкин бәйле булырга. Ничек уйлыйсыз? Кайбер әйберләрне уштырды. Баласынап керәдер бәлки. Менә мөһим, менә бу әйбердә мөһим. Иратлар балаларын ияртеп алып кермиләр. Бала хатын-кыз үстендә. Ул баласын да алып кирип, алып чыкканчы күпме вакыт узайланды. Син бит балалар бар икән әйтмәдең бит. Хатын-кызның сорауны дөрес дип бирә Син бит спровоцировал неправильно. Юк. Сәкерне буйлап моңа чыгыра тиешлегез. Ну, алай дөрес түгел бу. Менә мин булсам, мин балалар белән йөрим. Мин балалар белән йөрим. Аларны да нишләп минем праваны. Иремдә шундый. Минем праваны син отнимаешь бит миннән тоже. Бабай булсам да әле. Әтисе булмасам да. Алып кирип йөрим. Ну, ешрак хатын-кыз Аллаһ бер белән. Әле мин әйтәләр, син баба яраталар, җиңел сиңа ярып йөри диләр. Ансы әйе, мин ансына ышанам. Мен һич җавап бирергә нимәгә, бу минем өчен бу җавап дөрес түгел. Ярар, озы мин Розаннага бал бирәм, бу сорауга җавап бер бал. Сразу мин дә бирәм аны. Ау. Бер бал. Һәм тагын бер мөһим әйбер, ул хатын-кызларның кием төзелеше иратка җиңелрәк, тиз генә кайышын эләктереп, интеп куйра хатын-кызга рәтләнергә, тегесе. Юк, мин монда бу чиракта ирбашым белән буларак бик бут кышларга яратмыйм монысын. Нәрсә яратмый? Теге итәк астында күп маташма диләр ирләргә. Ирбашың белән диләр. Менә мин шул мәкалгә туры киләм. Яхшы. Эшкә күлмәктә казынмыйлар диләр. Бармы? Әйе, бар. Ага. Так, что? Дәвам итәбез. 5нче сорау. Гарәп һәм форсы галиме Авиценна. Авиценна бар. Ул табиб та, галим да, һәм аның шундый бер сүзе бар. Табибның 3 коралы бар. Беренчесе пычак, хирург буларак инде. Икенчесе үләннәр, өченчесе нәрсә? Тәмле тел. Әйе. Сүз, өченчесе Сүз белән, Видишь? Миңа күбрәк, мин сразу врач шундый матур булса, минем өчен ул. Мин бик врачларга бик йөрмим, ләкин шунысы аңа кирип, нәрсә дип әйтер, теге аның ишен пуштырмаска, тегеләр булай комачауламаска, үзем шулай кирәм инде. Инде матур иттереп берәр сүз әйтсәң, утырыгыз дисә, все булды, минем бер җирем дә авыртмый. Дава. Яхшы. Әллә кайтып китим микән дип. Бер балл бирәм бу сорауга җавап өчен. 6нчы сорауга күчәбез. Федераль нотариаль палата статистикасына караганда 2019 елдан алып кешеләр әлеге документны ешрак куллана башлаганнар. Ниндидер бер документ. Рәсми. Нәрсә? Алмаз абый. 2019. Монда юкмы бер помощь залы, звонок другу дигән әйберләр. Дөрес аңлаттым. Кызганыч юк.
Yaşandı. 2019 yıldan alıp nididir bir dokumentni ешірақ қолдана башлаганнар, ешірақ түзи башлаганнар. Yani составлять ettiler. Ну, nedir indi? Dokument булырга мөмкин. Бракосочетание. Hayır, ЗАГС демекші менде. Yok, onsa түгел. Belki bolalar. Bola, нәрсе. Yok. Пенсионное назначение, да? Подсказка берем, ул ковидка бәйле. Менә ковид башланганнан соң, ну, шуңа бәйләп карыйлар инде. Шул башлаганнан соң кешеләр Статистика нендейдір. әлеге документны ешрак төзи башлаганнар. Нинди документ булырга мөмкин ул? Нендей документтер барсын. Ковид кеш сәламәтлеккә бәйле булып чыга бит инде ул безнең тормышыбызга бәйле булып чыга. Кіші бір енді нәрсе бір кіші білен бейлі. Әйе, кешенең тормышына бәйле. Нендей документ мен білмеймін. Тас. Onu bil. Так, түзи башлаганнар. Шунда да? Диагноз. Ул аны былай да инде кешеләр төзиләр, әмма хәзер ешрак кешеләр 9-нчы елдан. мөрәҗәгать итә башлаганнар. Диагноз инде. Юк. Нотариаль палата булгач, бу Нотариаль Әйе. палата булгач. Тігі наследственность нешік была әлі ол? Тігі өзің... Үсиятнаме. Да, шулай біріні. Әйе, кешеләр үзләренең Әйе. тормышлары өчен кайгырып, Әйе. алдан ук Язып салам җыеп куя башлаганнар. Әйе, монысы бар. Точно. Согласен. Бу дөрес җавап булды. Бер бал бирәм. Монда бөтенесенә бер бал гына бирәсе килә. Минем бу кадәр катлаулы сораулар түгел кебек миңа тоела була. Үзе өйрәнгәндә Әйе. катлаулы. Үзе сорау биреп утыра, еще белмәскәйм. Үзе белмәскә. Ну, алга таба әзрәк Булар. катлаулырак сораулар бар әле. Ярар. Дәвам итәбез. 7нче сорау. Олы яшьтәге кеше бу эшне көненә 20 тапкыр эшли, якынча. Хатын-кызлар ирләргә караганда ешрак. Кешедән кала моны этләр һәм күселәр дә эшли. Ялгыз булганда кеше моны 30 тапкырга кимрәк эшли. Нәрсә турында бара сүз? Бәтеш. Ошау түгелдер ишин. Юк. Тешли инде, тешләү. Эт булса. Псиде тишли. Юк. Кол жуу бәлки. Юкмы? Юк. Башка хайваннарда юына. Кешеләр дә хайван юыналар. Үзегенә булганда моның белән шөгыльләнми диярлек кеше. Ну, сирәгрәк инде, күпкә сирәгрәк. Гадәттә башкалар янында булганда. Нәрсе эшләй? Так, подсказка. Güzel. Без моны тапшыру барышында бик тапкыр эшләдек инде. Бу сорауны. Без хәзер. Бу әйберне бик күп тапкыр эшләдек инде. Кызык. Сөйләшәбезме? Юк. Юк. Бәлки менә чәчеңне рәтләдең, бәлки шулдыр. Юк. Аннары тагын бер үзенчәлек, хатын-кызлар моны эшләгәндә котрак тавыш чыгаралар, айратлар әзрәк. Көләләрдер инде бәлки. Әйе. Әйе. Минем көлүмәсән. Шуңа бәйле подсказканы әйтергә булды. Әйе, көлү. Молодец, молодец. Үзегенә булганда кеше сирәгрәк көлә инде. Берәр видео карап утырса гына, гадәттә дуслар белән җыелганда, нәрсәдер сөйләшкәндә, һәм галимнәр Мен өзім, күбрәк үзем булганда көләм. Мен дә шуны әйтмәкчим. сез уникаль кешеләр булып чыгасыз. Әйе, чөнки Искәрмә. үзем язам, үзем көлеп утырам. Үз кызыгыз. Кешегә булганда. Сез язасыз, хәт мин үзем белән сөйләшеп йөрим. Вообще ышкынгансың. Һәм этләргә һәм күсләргә бәйле галимнәр күзәтүенчә, алар шулай ук көлә беләләр икән. Ну, без аны тикшереп хайваннан карый кеше алмыйбыз инде. шуның белән аерыла инде. Көлү белән. Так, дәвам итәбез. Розаны, сиңа 2 балл бирәм, чөнки бу бераз гына катлаулырак иде. Кебек тоела. 8 сорау. 8? Әйе. Итәбез дә менә. Мине уйлап тапкан кешене Елизавета патшабикә рыцарь итә. Посвятила в рыцари дип әйтәләр. Норвегиядә мине 98% кеше куллана, мисал өчен Төркмәнстанда бары тик 15% кеше генә. Бүгенге көндә мине юкка чыгара ала торган 7 кеше бар. Кытай һәм Кореяда миннән зыян күргән кешеләрне терелтү өчен махсус клиникалар бар. Сез уйлый торыгыз, мин яңадан кабатлый торам. Мине уйлап тапкан кешедән Елизавета патшабикә рыцарь ясый. Норвегиядә мине 98% кеше куллана, Төркмәнстанда 15% кеше генә.
Мені тағын бір мындай әлі подсказка бар. Мені ең сыйфатлы жетіштіруші ел Сингапур. Бүгінгі күнде мені юққа шығара алатырған 7 кіші бар. Қытай һәм Кореяда менен зыян көрген кішілеріне тірілту үшін махсус клиникалар бар. Мені Кореялардың елерде шип ясасар. Сіз әзгіне дұрыс yoqqa бара башладыңыз. Технологиялар яғына. Шипі. Робот нәрседер шулай бір мекен. Yok, robotuk түгел. Ол күпкә киңрәк һәм безнең тормышыбызны урап алган әйбер. Без аны көн сайын кулланабыз. Түркменстанда 15% кеше генә куллана. Технология. Әйе. Юкмы? Бәйлеме? Моңа бәйле инде, моңа бәйле. Интернет. Интернет. Әйе, интернет. Менә бит. Аңлатып китерә кирәкме бу әйберләрне? Ни өчен, мәсәлән, Кытай белән Кореяда зыян күргән кешеләр өчен махсус клиникалар бар. Алар ул илләрдә интернет, монда Көньяк Корея турында сүз бара инде. Интернет доступный һәм арзан күп очракта, шуңа күрә аны кешеләр безгә караганда активрак кулланалар. Шуңа күрә аннан зыян күрүчеләр өчен шундый клиникалар да бар. Зависимость очрагында инде. Всё понятно. Ә 7 кешегә килгәндә, оказывается, чынлап та шундый 7 кеше бар икән, аларда интернетны ниндидер бер куркыныч, гадәттән тыш хәл килеп чыкса, интернетны өзү өчен, бөтен дөньядагы интернетны өзү өчен код бар, махсус шифрлар. Һәм мәсәлән, ниндидер кутышкыч зур хакерский атака башлана икән интернетка, ул кешеләрне Америка Кушма Штатларындагы хәрби базага чакырачаклар, алар үзләренең шул кодларын язачаклар һәм интернет бөтен дөньяда эзләячәк. Һәм бу иң шундый ышанычлы кешеләр дип санала инде. Аларга моны ышанып тапшыргач. Кызык икән. Түркменстанда ни өчен 15% кеше генә кулланылуы аңлашыладыр. Яңа бик кырыс һәм катгый ул яктан кеше хукукларына бәйле рәвештә. Макаллырак булганга күрә. Мөмкин килешмәс. Юк. Шулай булып чыга бит барыбер. Анда кеше хукуклары белән бик зур проблемалар. Шуңа күрә анда интернетны да тыялар. Хатын-кыз хукуклары белән дә бик зур проблемалар анда. Андай илләргә кызганып кына карыйсың инде. Дәвам итәбез. Сез дөрес җавапны бирдегез, мин сезгә 2 балл бирәм. Берне генә бир, бирәм. Юк инде, юк 2 балл алмаз абый. Менә әйтәгез 2 булсын. 2 бу дип уйлагач 2 булсын. 9нчы сорау. Инде япон телендә татар адымы дигән фразеологизм бар икән. Нәрсә аңлата дип уйлыйсыз? Ничек Татар адымы, татарская поступь була инде. Ни өчен? Нәрсә аңлата дип уйлыйсыз менә ул әйберне? Татар адымы. Татарская поступь. Монда инде мин мәсәлән бу сорауны укысам, мәңге җавапка чыкмаган булыр идем. Шуңа күрә сез үзегезнең теорияларыгызны тәкъдим итегез. Япон телендә. Әйе, татар адымы дигән фразеологизм бар шундый. Сүз калыбы. Нәрсә аңлата дип уйлыйсыз? Татар. Нинди кеше турында әйтәләр дип уйлыйсыз, шулай дип. Татар адымлы кеше дип мисал өчен. Тырыш. Юк, моны аңлатып була инде. Татар халкы тырыш бит без. Бәлки шулдыр. Татар адымы. Анда безнең татар булган кешеләр дә бар. Әйе. Анда властьта ближе. Сез ниндидер дәүләт серләрен ачмыйсызмы хәзер гостайны белән шөгыльләнмисез? Сезне алып китмиләрме мондай бер сөйләгән өчен? Юк. Ул нидә матбугатта чыккан әйбер инде. Татар адымы. Татар бугазы бар инде. Татар адымы. Янәшә. Ничек иттереп баса ул? Нинди кеше турында әйтер? Шундый итәсез инде. Татар адымы. Наклы адым. Ышанычлы адым. Энергичный адым. Шуны дәвам итеп бетергез, нинди кеше ул? Менә шул кеше турында әйтсәләр, татар адымлы кеше. Энергичный. Менә сез ныклы дидегез. Ныклы дидем ие. Таза. Ышанычлы, перспективный адым. Bütün сыйфатларына әйтеп чыгабыз искә төшкәне. Менә ышанычлы дип дөрес әйттегез инде. Ышанычлы һәм
тәуәккәл кеше турында. Ну да, инде шуңа әйтәм, шуны тасвирлап. Моның ничек килеп Мен чыгуына... шулай килеп чыга, что олар инде моңа мөкиббән кителгән һәм нинди тарихи яктан да моңа ышанганнар инде алар. Һәм шуны шушындый сүз белән фразеологический нинә белән. Әйемен, тарихи яктан аңлатмасы бар, әмма ул дөресме юкмы икән түгел. Белмиләр, әмма Рафаэль Хакимов әйтүенчә, 7нче гасырда татарлар менә самурай ниләре өчен меч кылыч буламы әле татарча? Кылычлары өчен тимерне әзерләүнең шундый бер ысулы булган. Аны татары дип атаганнар ул ысулны. Ул хәзер аңлатып тормыйм мин моны сөйләп тора алмаячакмын, бу металлны әзерләү нинди икән. Анда кыскасы ниндидер басым барлыкка килсен өчен күп тапкыр 6 кеше шулай басып йөрергә тиеш булган каты итеп аягы белән. Шул металлны җитештергәндә. Һәм менә Рафаэль Хакимов сүзләренчә, татарлар алып килгәннәр японнарга менә шундый самурай кылычы ясау методын 7нче гасырда. Әйе. Булгандыр. Алар пролив, Беринговый пролив белән чыгып Америкада да бүленеп калган. Шул безнең төрки халык теле, анда бөтен индеецлар. Әйе. Нинди генә төркемгә бүленмәсеннәр. Кыскасы, Ну, значит, нигезсез түгел инде бу. Нигезсез түгел дә, менә шунчаннан да. Нигезсез түгел. Без инде 10нчы сорауга килеп җиткәнбез. 10нчы сорау безнең бирелә җиңүчегә бүләк алу өчен. Бүләк тә бармы әле монда? Сиңа бирәм. Димәк, безнең балларны санадылар. Рузанна безнең 5 балл җыйган, Алмаз абый 7 балл. Афәрин. Димәк, сез җиңүче булып чыгасыз. Хәзер мин сезгә сорау бирәм. Әлбәттә, син бит ни. Ну, сез инде җиңүче. Сез бүләкле җиңүче була аласыз, бүләксез җиңүче була аласыз. Тик иң мөһиме сез инде җиңдегез. Шундый YouTube'та бер канал бар. До свидания. До свидания. Мен аны YouTube'та караган. YouTube'та караган. Ул WebDriver Torso дип атала. Бу исеме мөһим түгел. Исеме мөһим түгел. Просто әйтергә кирәк булганга. Моны мин дә белмәм. Анда меңнәрчә 10 секундлык видео кертеп баралар. Меңнәрчә. 10 секундка дәвам итә ул видеолар. Һәр видеода кызыл һәм зәңгәр геометрик фигуралар менә шулай экран буйлап йөриләр. Теге DVD-ларны хәтерлисезме? Анда без паузага куйгач шулай йөри башлыйбыз. Шуның шикелле йөри геометрик фигуралар. Олар сикереп йөргән арада югары ишлыктагы тавыш чыгып ала ул видеода. Нәрсә өчен ул видео? Хәзер мин сезгә ул видеоны күрсәтәм дә әле. Аңлашылсын өчен. Һәм әлеге видеоларны караучылар гел шулай аптыраганнар инде, нәрсә өчен кирәк булган менә мондый видео кертергә? Кем кертә аны бөтенләй? Мин сезгә күрсәтәм. Ошса. Ну, менә шундый геометрик фигуралар, зәңгәр һәм кызыл. Алар менә шулай экран буйлап йөриләр. 10 секунд. Һәм шундый меңләгән видео. Рузанна, син дә уйла. Күз ачылып китте. Нидә? Мәзрәк юл итә. Әйе. Шулайдыр теге аромат сөйләбез әле, кофе исенә булабыз, без шуның сымандыр бу да. Әзрәк аппликация итеп алдыгыз, башка әйбергә. Ничә уйлыйсыз, нәрсәгә бәйле булырга мөмкин икән? Нинди видеолар бу бөтенләй? Без Сында кыск җавап та бирә аласыз. Сез уңайны. Әзрәк экраннан орны биракка карап алдылар. Әзрәк ни. Резкость булсын өчен, күздә энергетикасы көчәйсен. Бу Рузанна әйткәнчә, парфюм сайлаганда шулай кахва иснәп алган шикелле, ниндидер күзне башка әйбергә күчереп алыр. Кызык. Ну, мин дә шулай дип уйлаган булыр идем. Һәм колакны да әзрәк сикетеп алыр өчен. Телевизор эшләмәгән шулай әйберләр барлыкка килә бит ул. Тегелеккә телевизорлар. Хәзер минем күзне дә, колакны да еме, барлык әйберләрне дә инде. Evet, нәрсә эшләсәң дә ул нормаль хәлгә килми ул. Өметегезне үздегез инде. Жол итә. Мен сразу бу нәрсәне белмим мин. Ну, сез бер теория тәкъдим иттегез инде. Теория, да. Әзрәк кенә ял иттереп, имеет смысл. Читкә җәлеп. Ул мин карадым игътибар белән. Шуннан да шулай. Мен әз генә булса да ял кирде безгә. Димәк, бу караучы өчен эшләнелгән әйбер дигән теория инде сезнең. Яхшы. Бу дөрес җавап түгел, әмма мин дә шулай уйлыйм. Моны YouTube үзе кертә бу видеоларны.
мына ниндидер кеше махсус ясап утырып кертми, айрым кулланучы түгел. Анда бит кеше бит карый, тегесен карыймын, исендә калганмы, юкмы, уйламый да, зрәк кенә опомниться итергәдер инде. Кара син инде ярты сәгать утырасың шушында әзрәк кенә. Директ кайда утырган, тукта, дит. Нәсин жүләр ләнәсең бит инде хәзер. Шуның шикелле. Я бу җавап ошый. Мин бу җавап өчен генә дә сезгә бүләкне бирер идем. Әмма әйдәгез тагын әз генә уйлап карыйк. Нәрсә өчен булырга мөмкин бу? Монда ике мөһим компонент бар: тавыш һәм сурәт. Тавыш һәм сурәт. Сурәт тә селкенә, тавыш та шундый кискен. Уятып та җибәрә, чинап. Директ юкмап китмәсен өчен. YouTube үзе кертә, һәм бу YouTubeның үзе өчен мөһим. Караучылар өчен түгел. Әйтмешче, уятып җибәрер өчен. Караучыларга мөһим түгел, караучылар өчен түгел. Монда караучыларны уйлап укшанган иде түгел. Сүнгән мәллә телевизор дигән бәлки нидер. Теге әйтәмеш, телевизор сүнгәч шулай әйберләр чыга бит. Бәлки теге нидер. Менә мәсәлән, эшлибез дигән сатыңныбыз гына өчен дип нәрсә эшләгәндә. Карыйсың, сүнгәнме соң бу телевизор дип. Бәлки шулай бит. Юк. Битешкән. Әйтимме соң дөрес җавапны? Әйе. Әмма мин бүләкне сезгә барыбер бирәм, чөнки үзең дә беләсең микән дип. Үзе белә микән дип. Мин тортлар пешереп алып килеп, сез миңа бүләк юк. Үзе белә микән. Бу манипуляция. Үзе белә микән һәр бал бирәбез. Белә инде, мин белмичә килеп утырсам бик сәер булыр иде инде ул. Бу бит кызык бит, менә бу сорау булырга имеет право минем яктан. Тоже. Дөрес сорау, әйе. Мин бу тапшыру эчендә генә акыллы. Менә моннан чыгып киткәч, мин инде ул сәләтләремне ятам. Бу тапшыруда сине акылсыз дип әйтеп булмый. Ярамый. Мин уйлап утырдым, мен әйтәм, карале бу тапшыруны эшләр өчен нинди хезмәт куярга кирәк икән дип уйлап утырам. Безнең махсус сорауларны әзерли торган кыз да бар, Комилия исемле. Миңа бу менә шунысын әйтергә кирәк, тел буенча да, татар теле буенча бирергә кирәк сүзләрне. Бу ярар сезнеке инде бу дөньяда сез шөгыльләнәсез, шушы баткан инде шушы дөньяга. Ә бит менә тел мәсьәләсе ярылып ята, нишләп шуны суырып чыгармыйсыз? Күз уңында тутырбыз без моны. Рәхмәт. Димәк, безнең дөрес җавап менә бу видеолар икегезгә төшердегез, именно нинди иде ул. YouTube үзе кертә, чөнки шул рәвешле ул тавыш һәм сурәтнең сыйфатын тикшерә. Шулай. Менә шул. Ул кешене Безнеке кызыграк булмас. Да, ул кешене тикшерергә тиеш, үзен тикшереп утыра, мин белергә тиеш аны. Дөрес түгел бу. Бик прозаично булды инде бу. Үзең уйлап чыгарган. Тегеләр Тегеләр белән сөйләшкәнсең син мондагылар белән. Алар меңнәрчә видео керткәннәр минем өчен. Вот. Унар секундлык махсус әзерләп. Юк, бик кызык. Дөньяда бик сәер аңлаешсыз әйберләр бар. Былай да булганмыш, ул бит төрле темалар түгел, менә бу теманы алгансыз, төрле темалар сыздырып бит инде. Шәп. Тапшыру азагына җиткәндә аңлашыла башлады. Менә әйбәт. Тапшыру әйбәт. Аңладык үзебезнең кая утырганыбызны, ниһаять уяндык, сораулар тәмамлангач. Минем бу тапшыру гомеремдә күпме гомер бар, яме шуны истә калачак. Чөнки мондый эш бара икән. Эш бара. Әле татар теленә дә күчерүбез. Рәхмәт. Димәк, безнең Алмаз абый, сез җиңүче һәм мин сезгә бүләкне бирәм. Миңа. Шулмы? Синең белән без чәй эчәбез. Бу нинди? Калисти. Сиңа буңсуларга тиеш иде бүләк бирәкмәгәнгә. Карагыз нинди матур ул. Сез килгәч тә аңа игътибар иттегез. Розанның күлмәк эчендә дип. Рәхмәт кызлар. Әле генә Алмаз абый шатланырга кирәк. Оныклар караган вакытта менә шәнчелгән идем. Менә болай итеп кенә сибеп кенә кыз әйтте. Болай гына күп сипмә. Ярамый. Ул бит җыеп бара үзендә. Менә мондай сорау биргән булса, мин җавап бирәдер шушы. Ул дөрес буламы, юкмы икәнен мин әле белмидер. Әйбәт. Ләкин кабызыгыз инде актерлык стагысын сөйнегез. Ура, миңа кактус бирделәр дип. Матур бит. Матур. Искиткеч. Менә гомергә кактусны яратмассың, бу кактус дип атала торганнар бит инде. Үзенчә бер төрле. Ләкин гомергә шуны
Hele bir yaratıp bitirmezsen özüne böyle etki şu kadar motor şu kadar şef. Oyruşa şuna iş kamera korap durgandayım. Men bütün gülge qaraganda da şu kaktus ko'rsam qo'yasiz. Siz isga tushirasiz. Bu topshiruv isga tushirasiz. Bu mana bunday bo'laklar ishonanda İste qolar. istak qolar ekan. Siz buni ish bo'lagingizga qo'yig'iz. Birja o'ylamaganda berilib turgan bo'lak. U topshiriq turib qo'shig'izda aytdim. o'tirib. Qo'rshilib turib, chenchib turib, u ko'pdan emas. Bir qiydan siz chenchisiz. Bu qarashqa shulay yo'q. Mana bunda qarashlar bilan bunda butun subut olib chenchib turdi. Shu qadar motor etib yaproqli bo'lib ko'ringan kebek men hozir. Hozir endi u sizniki, shuna ko'ra ol motor, o'zingniki motor bo'la ol. Rahmat, rahmat. Shuning bilan shul bizning endi topshiruv tamam. Rahmat Bekzor, Olmaz abi sizga, rahmat Rozanna senga. Sizning de bo'lsa qiziqli ma'lumotlar, Biz birga bo'ldik. ham qiziqli xotiralar, istaliklar qoldirgansiz deb o'ylayman. Beshin qilib shuy bo'lsin. Esga tushirgan. Siz hurmatli tomoshabinlar qanoat bo'lurga turishingiz. Bütün kishingizni qo'yib, qora bitirishga ham kommentariy yozirga like rahat o'zingizga rahat bo'lsin deb turishingiz. Bunday situatsiyada bo'lganim yo'q. Shuning bilan shu Bekzor rahmat. Sog' bo'ling'iz. Sog' bo'ling.